Рөстәмнең теләге көймә белән Каспий диңгезенә барып җитү булган кешедән барда чыга диләр, ниятенә ирешер Рөстәм. Юлга кузгалыр алдыннан без аның үзен күреп сөйләштек. Быел, наверное, иншаллах, төшермен. Икенче елга Чаллыдан анда Ульяновский или Самара тирәсенә, аннан Самарадан Волгоград тирәсенә, Волгоградтан уже машайтып еллап бүләчәкмен инде мин аны. Если берәр возможность булса инде, то есть мин, потому что үзем эштә бар бит әле. Если эштән берәр ничек отстраняться итеп булса инде, былай бер ел эчендә хотел бы, конечно, доехать. Рөстәм проект буенча сәяхәт кылырга уйлый. Мөслимнән Каспий диңгезенә кадәр Ак елгасы буйлап барырга ниятли ул. Маршрутны берничә кисәккә бүлергә уйлый. Мөслим Йорчаллы, Йорчаллы Атабай, Атабай Тольятти, Тольятти Волгоград, Волгоград Каспий юнәлешендә yüзәчәк Рөстәм. Мен уже 2013 елдан шулай йөрим инде теге пеший походларда, велопутешествияларда шуңа яни уже өйрәнде, потому что минем полностью менә палатка белән барганым, тоже Москва тирәсендә караганнар, я минем палаткада уже анда квартирада сыман люстралар бар, китап куя торган урыннар бар, блокнотлар бар, проектлар бар, анда специально картага кертә торган сулар җирләре бар. То есть мин өйрәнгән инде уже. Иншалла. Чаллы Атабай юнәлешендә йөзгәндә Рөстәм көймәгә Мөслим дип язу куячак. Мондый проектны гамәлгә Россиядә берәү дә башкармаган иде әле. Диңгезләргә көймә белән чыгып китү өчен нинди батыр йөрәкле булу кирәк? Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.